Газиз тавышлар, Казан утлары журналы һәм Татарстан радиосы тәкъдим итә. Эфирда Татарстан дулкынында программасы, Өмет тулы еллар авазы сәхифәсе. Кунагыбыз танылган архивчы галимәбез, тарих фәннәре кандидаты Фәнзилә Хәбибуллина. Фәнзилә ханым, исәнмесез? Исәнмесез, хәерле көн. Менә без май аенда Татарстан автономияле республикасының 100 еллыгын билгеләп үттек. Календарны ачсак, бүген тагын ТАССРның юбилее. Безнең буынның хәтерендә калган вакыттан да әле без бәләкәй чакларда 25 июньне өлкән кешеләр Татарстан көне дип атап йөртәләр иде. Сабан туйлары да шушы вакытта үтә иде. Менә шушы даталарны безгә аңлатып китсәгез иде. Бу нигезле сүз дип әйтергә кирәк, ул чыннан да шулай булган. Чөнки менә 27 май көнне декрет игълан ителгән Мәскәү тарафыннан Татарстан автономияле республикасы төзү турында. Моңа хәтле губерна башкарма комитеты хакимлек иткән булып чыга инде бу көннәрдә. Һәм ул 20 елның 25 июньдә үзенең вәкаләтләрен вакытлы революцион комитетка тапшыра. Монысы инде моның Татарстан автономияле республикасының хакимияте булып чыга, вакытлы хакимият. Вакытлы хакимият. Һәм менә шул вакытлы хакимият 25 июнь көнне рәсми төстә автономияле республика төзелгән көн дип игълан итә. Бөтен халык бәйрәме дип игълан итә. 25 июнь көнне. Шуңа күрә сабан туйларда үткәрелү, бәйрәм итеп үткәрү, бәйрәм төсендә үткәрү әлбәттә гадәткә кергән хәл була. Моннан берничә көн элек Казанда зур янгын чыккан була. Менә шул янгын калдыкларын бетерү буенча өмә үткәрелә. Анда 5000гә якын, 4000дән артык кеше катнаша. Ул көнне өмә белән билгеләп үтәләр. Менә шул 21 июнь шулай дип тарихка кирип кала. Әлбәттә анда хөкүмәт дип әйтергә дә ярый, җитәкчелек булдырыла, анда 7 кешедән торган. Ну хөкүмәт дип әйтеп булмый әле аны. Ул вакытлы бит әле, вакытлы хөкүмәт. Хөкүмәт сентябрь аенда сайлана. Татарстан Советларының беренче съезды җыелгач, шунда хөкүмәт сайлана. Сез әйттегез, тармак җитәкчеләре сайлана, хөкүмәт җитәкчесе сайлана дип, вакытлы турында сүз бар инде. Вакытлы турында сүз бар. Әлбәттә, булар зур шәхесләр булганнар инде. Халык ихтирам итә торган, халыкта абруйлы шәхесләр. Алар кемнәр? Аларның хезмәте нинди булган? Безнең тарихчылар арасында төрле фикер бар. Әлбәттә, менә Татарстан хөкүмәте башлыгы итеп Сәхиб Гәрәй Сәйдгалиев сайлана. Аңа мөнәсәбәт берничә төрле дип әйтергә кирәк. Аңлашыла да торгандыр инде, чөнки алар актив кешеләр буларак большевиклар программасының, аларның милли программасына нык ышанган кешеләр. Аны инде менә тормышка ашыру өчен җан атып йөри торган кешеләр. Аны да исәпкә алырга кирәк. Хаталары да булган аларның, әлбәттә. Татарстан автономия республикасының беренче җитәкчеләренең рәсемнәре басылып чыкты. Кайберләренең. Алар бит япь-яшь егетләр. Алар бит әле мыекта чыкмаган япь-яшь егетләр. Ничек аларның хаталары булмасын инде? Шулай. Менә шуның өчен бүген көн күзлегеннән карап, ул менә шулай эшләгән, менә мондый хата ясаган дип без фикер йөртергә тиеш түгелдер дип аңлыйм. Алар чыннан да менә халыктан чыккан җитәкчеләр. Мирсәет Солтангалиев турында без яхшы беләбез инде. Аның документлар җыелтыгында чыкты, халык та таныш, аның биографиясе белән дә таныш дип. Ләкин аның менә хезмәттәшләре, шулар арасында әлбәттә Кашаф Мохтаров, Кашаф Гыйльфан Мохтаров, аның хезмәттәшләре Ариф Янбаев, аңа әзрәк тукталып үткән идек. Аннары Гасыйм Мансуров, Рәүф Сабиров, алар төрле завод, фабрикаларда эшләгән, сугышта катнашкан кешеләр дә бар алар арасында. Менә шулар үз кулларына алалар Татарстан халкы белән җитәкчелек. Булар инде табигый лидерлар булганнар. Табигый лидерлар, булар табигый лидерлар булганнар. Кашаф Мохтаров фигурасы бик кызыклы да, бик зур эзләнү сорый торган фигурада инде. Ул вакытлы революцион хөкүмәт составында да була инде. Ул сәламәтлек саклау эшләрен белән җитәкчелек итә. Сәламәтлек саклау министры була. Аннары менә шул хөкүмәт җитәкчесе дәрәҗәсенә күтәрелә Мохтаров. Кашаф Мохтаров Лаиш районыннан, үзе чыгыш белән Тауил авылыннан, биографиясына инде аларны бик сөйләсәм бик узакка китеп. Тауил авылы элек Лаиш районына кергән. Лаиш районына кергән ул элек, әйе. Хәзер инде Питрәш районында. Ул хәзер Питрәш районында, әйе. Ул Пермь университетында медицина факультетында укыган кеше, гражданнар сугышында катнашкан кеше. Блюхер дивизиясендә була. Менә Чапаевның Фурман-Фролен үти, ул комиссар була. Менә шундый бик сабыр, бик шундый эшлекле кеше. Аның турында мин мәрхүм безнең танылган
рәссам Бакыяга Урманчы белән сөйләшкәнем бар иде. Ул да бит нахакка гаепләнеп, Салавки утравына җибәрелгән булган. Алга таба барып әйтәм инде. Ул бик югары бәя биргән иде. Мин аның белән әңгәмә кырган идем ул исән чагында. Минем Салавкидан үзендә дә булганым бар. Менә безнең шушы кешеләр бит Салавкига җибәрелгәннәр, репрессиягә эләккәннәр, барсы да менә шушы яшь дәүләт эшлеклеләре булып җитешкән зыялыларыбыз. Менә мин Вакыяга сүзләреннән менә әйтә алам, ул шундый бәя биргән иде, аңа бик югары бәя бирде. Ул бик намуслы, бик принципиаль, кеше белән эшли белә торган, шундый оптимист кеше, тормышны ярата торган кеше, шундый шат күңелле кеше иде дип әйтте ул аның турында. Артык ул җәелеп сөйләмәде, бәлки советлар вакытында булганга бик артык эшкәре кермәде дип әйтергә инде. Бакыябый Урманчы әйтте менә, ул үзе дә шунда булган кеше инде. Мин менә Салавкида булган кеше буларак әйтә алам инде. Менә алар нинди көч алдылар икән анда. Ул бит инде утрауда, күлләр арасында, ул монастырьда да булганым бар. Караңгы, шундый юеш монастырьда тоткыннарына. Алар бит инде сәяси тоткыннар булып исәпләнгәннәр. Алга таба китеп сөйлим инде. Менә нинди көч булды икән аларга дип. Мин уйлыйм, табигатьтән көч алганнардыр алар дип. Чөнки анда табигать үзенә бер төрле шундый климат, үсемлекләр дөньясы бик бай анда, бик матур күлләр бар. Бәлки шуннан көч алганнардыр дип үземчә уйлап фикер йөртәм менә. Ул чагында бит әле без алар турында бернинди мәгълүматкә дә ия түгел белмидек. Мин язмыш җилләре Мурманскига ташлагач, шуннан экскурсияга барган идем. Кашаф Мухтаровның язмыш әлбәттә фаҗигале, менә шул фаҗигале. Аның дәүләт эшендә эшләгән чагындагы хезмәтләре. Ул бик авыр мирас кабул итеп ала. Чөнки менә сентябрь аенда Татарстан хөкүмәте сайлангач, составы сайлангач, башта Сахибгәрәй Сәйдгалиев була бит әле, ләкин ул озак эшләми, Кашаф Мухтаров билгеләнә хөкүмәт җитәкчесе итеп. Әлбәттә, ул бик авыр мирас кабул итеп ала. Ни өчен? Чөнки 21 елда ул килә хакимияткә. 21 елда бит, үзегез беләсез, ачлык башланган ел. Бөлгенлек чоры, илдә озак вакыт сугышлар бару нәтиҗәсендә Татарстанның хуҗалыгы бөтенләй тәмам аяныч хәлгә төшә. Корылык була бит 21 менә бер тамчы яңгыр яумыйнча айлар буе. Ягулык булмау сәбәпле шимал керми промышленностьны эшләтергә. Аны эшләтергә кирәк. Татарстанда ул чагында 347 предприятие санала. Аның иррәкләре 17 предприятие Мәскәүгә карый. Күбесе дәүләт карамагында була, чөнки национализация дәүләт карамагына тапшыру үткәрелә революциyaдан соң. Ләкин аерым эшмәкәрләр кулында предприятиеләрдә шактый була. Булар әлбәттә менә Казан губернасында таралыш алган сәнәгать тармакларыннан дип әйтергә инде. Химия сәнәгате, аннары аяк киемнәре җитештерү, тегү эшләре, Спартак ул чагында поляр фабрикасы дип бирелә. Һәм башкалар, менә аларны санап китсәң инде шактый гына санда җыела. Кантоннарда була бит әле вак кына предприятиеләр. Барыбер да аларның эшен җайга, чөнки сугыш барганда әле бит гражданнар сугыш туктамаган, алар әле дәүләт тарафыннан җиткерелгән продукцияны фронтка озату өчен үзенә күрә бер разверстка үтиләр. Разверстка дип биртелә ул. Аннары тагын шуны исәпкә алырга кирәк. Хөкүмәт менә шушы ашлык башланганчы 20 елда 10 миллион путтан артык күләмдә ашлык разверсткасы җиткерә Татарстан хөкүмәтенә. Менә аны үтәргә кирәк. Кайбер кешеләр, җитәкче эшләгән кешеләр, бу күрсәтмәгә каршы чыгалар. Бу чөнки нәрсә дигән сүз? Бер тамчы ашлык калдырмыйчы халыкның үзенә алып бетерү дигән сүз. Чөнки армиягә, сугышчыларга азык-төлек кирәк, промышленность товарлары кирәк, менә барсында үтәргә кирәк. Менә шул шартларда Кашаф Мухтаров бит эшкә керешә. Алар Рәүф Сабиров белән Рәүф Сабиров Татарстан үзәк башкарма комитеты рәисе. Аннары тагын башка җитәкчеләр инде. Фәнзилә апа, менә бүтән җитәкчеләргә кирип киткәнчә чаклы шуны сорап куйым әле. 90-нчы елларда матбугатта менә шушы разверстка нәтиҗәсендә махсус рәвештә барлыкка китерелгән ашлык дип язып чыгучылар булды. Мин алай дип санамыйм. Чөнки бер яклы гына карау булыр дип саныйм. Әлбәттә, ул зур фаҗига ашлык Татарстан халкы өчен. Искиткеч зур фаҗига. Аны берничек тә сурәтләп бетереп тә була торган түгел. Чөнки ул елларда аштан үлгән халыкның исәбе-хисабы юк.
Ләкин берникадәр дәрәҗәдә хаклыдыр дип ул язмаларның хаклыдыр дип саныйм, чөнки ул юри дип әйтә алмыйм мин аны. Бәлки менә аз гына йомшаклык күрсәтергә, халыкның үзеннән алмаска кирәге, ул традициядә инде гомумән алганда. Разверстка ул яңа нәрсә түгел. Беренче бөтен дөнья сугышы елларында да разверстка үткәрелә. Бөтен дөнья сугышы елларында. Менә шул сәясәт һаман да алып барыла. Чөнки ул жайлы, халыктан җыеп алалар да бөтен кирәкле продукцияне инде азык-төлек мәгънәсендә промышленность солдатларга җибәрелә. Ул яңа әйбер түгел. Ләкин менә бу юри дип әйтә алмам мин аны, әйтмәс идем. Алай дип әйтүдә дә беркадәр хаклык бардыр дип уйлыйм, чөнки ул чыннан да 10 миллион бик күп сан бит инде. Менә хәзер икенче ягын карыйк мәсьәләнең. Кашаф Мөхтаров нәрсә эшли? Бу хәл әлбәттә бөтенесендә бик борчый. Кашаф Мөхтаров менә ашлык башлангач Мәскәү хөкүмәтенә үзәк хөкүмәткә ярдәм итүләрен сорап мөрәҗәгать итә. Һәм бу үтенеч канәгатьләндерелми калмый. Менә ничек бәяләргә килә. Үзәк хөкүмәт ярдәмгә килә. Ул Татарстанга икмәк белән ярдәм итү максатында Россиянең 11 губернасына өлкәләргә махсус күрсәтмә бирә Мәскәү хөкүмәте. Шуның нигезендә Татарстанга Смоленск өлкәсеннән 532,600 пут, Витебск өлкәсеннән 520,000 путка якын, Кострома өлкәсеннән 265,000 путка якын бертөкле ашлык, Тверь, Псков, Ярославль, Пенза, Орел өлкәләреннән шактый күләмдә ашлык килә. Орлык җибәрелә Татарстанга. Бу инде артык булганнан түгел әлбәттә, хәл катлаулы илдә ярдәм йөзеннән эшләнә. Республикага Украина белән Белоруссиядән дә чәчүлек орлыклар китерелә. Югарыда саналган төбәкләрдән барлыгы 3 миллион путка якын чәчүлек орлык алына. Чөнки чәчәр әйбер юк, бер нәрсә калмаган. Чәчүлек мәйданнарын җитәрлек булмаса да, шактый күләмдә орлык белән тәэмин итүгә ярап куя менә бу сан. Аннан соң Фәнзилә апа, менә безнең мәрхүм әбекәй сөйли иде. Америка ярдәмендә булды безгә. Хәзер менә 22нче елда тагын бер сан гына китерим. Язгы чәчү вакытында республикага 4 миллион 200 мең путка якын чәчүлек орлыгы килә. Аннары 850 мең пут орлык уҗым культуралары чәчүгә китә. Шактый гына саны шулай бит. Татарстанга азык-төлек әйберләре дә җибәрелә. 2 миллион пут чамасы күләмдә менә бу азык. Әллә нәрсә күп булмаса да, арбыр ярдәм йөзеннән эшләнә бу. Петроград, Владимир өлкәләре Татарстан халкына азык-төлек белән ярдәм итәләр. Петроград шәһәре хакимияте махсус поездда ашыгучыларга азык-төлек өләшүне оештыра, махсус состав белән. Аннары бик күп балалар ашлыктан коткарып калу максаты белән әлбәттә башка төбәкләргә җибәрелә. Әлбәттә бу ике яклы әйбер инде. Читкә китү балалар. Безнең татар халкы төрле өлкәләрдә яши, таралып. Әлбәттә менә бу ашлыкның да йогынтысы да булган, зыяны да булган дип әйтергә кирәк. Татарлар таралып китәләр бит инде. Фәнзилә апа, менә халыкны башта үлем хәленә китереп җиткереп, соңыннан инде ашыгыч рәвештә коткару эшләре оештыру традициясе менә шул чаклардан килә икән инде. Менә шулай дип 14 мең баланы читкә җибәрәләр. Зурлардан 170 мең кеше. 170 мең кеше читкә җибәрелә. Аннары 28 мең кеше крестьяннар арасыннан башка губерналарга күчерелә. 28 мең кеше. Авыллардан кешеләр, ашыгучы кешеләр булар барысы. Татар кешеләре бит инде булар. Татарлар, күбесе татарлар әлбәттә. Аннары менә сез әйткән Татарстанда Америка ярдәм итү оешмасы, ул АРА дип атала, Америка ярдәм итү оешмасы ашлыкка каршы көрәш буенча эшчәнлек җәелдереп җибәрә. Ул турда матбугатта бик күп материаллар булды. Аның эшчәнлеге җитәрлек дәрәҗәдә яктыртылды дип саныйм. Журналларда материаллар чыкты. Төрле гаепләүләр дә була инде ул оешманы шпионлык белән шөгыльләнә дип ул чагында ул гадәти хәл инде. Әйтеп үткәнемчә, Татарстан хөкүмәтенең төп бурычларыннан берсе бит инде менә ашлыкка каршы көрәш. Шуңа күрә бик зур игътибар бирәм бу мәсьәләгә. Махсус съездда үткәрелә. Съездлар кантоннарда съездлар булып үтә. Анда шушы мәсьәләләр карала. Әлбәттә, менә шушы ярдәм булса да, оештырылу булса да, шактый гына ашлыкта җибәрелә. Булар гына әлбәттә ашыгучыларны коткара алмый, чөнки 3/2 өлеше халыкның, Татарстан Республикасы халкының 3/2 өлеше менә шушы фаҗигага юлыга дигән фактларны укыганым бар. 23нче елда әз генә хәл җиңеләя. Ашлык нәтиҗәләре, авыр нәтиҗәләре җиңелә бара инде. Кашаф Мөхтаров нәрсә эшли? Ул теге киткән кешеләрне яңадан республикага кайтарту эшен оештыра. 86 мең кеше кире республикага кайтарыла. Балалар турында минем мәгълүматым юк, анысын әйтә алмыйм.
Ләкин менә андый эш эшләнә. Өмет тулы еллар авазы сәхифәсендә тарих фәннәре кандидаты Фәнзилә Хәбибуллина белән әңгәмә дәвам итә. Сүзебез Татарстан автономияле республикасының тәүге көннәре һәм аның беренче җитәкчеләре турында. Әйттем, менә бу күп кырлы эшләнүгә алып бара хөкүмәт дип. Тагын терлекчелек өлкәсенә караган кайбер саннарны китермәкче булам. Кашаф Мөхтар бик югалып калмый ул. Терлекчелекне алга җибәрү максатында акча сорап яңадан Мәскәүгә мөрәҗәгать итә. Чөнки авыр хәлдә терлекчелектә атлар юк, кайберсе инде фронтка җибәрелгән. Ул чагында бит инде атлар кешеләр белән беррәттән фронтка алына идек. Менә беренче бөтен сугыш башлангач бөтен ир-атларның 44% фронтка киткән икән. Шул ук күләмдә атлар да җибәрелә. Менә Татарстан шулай тәэмин итеп тора фронтны. Шул ук санда була ул атлар 44%. Беренче елында ук хәтта. Менә шул терлекчелекне аякка бастыруны сорап, кабатлап әйтәм, ул Мәскәүгә мөрәҗәгать итә. 1921 елның ноябрендә Мәскәү хөкүмәте инде Мәскәү 90 миллион сум акча бирә. Моңа әлбәттә менә ашлыкка каршы көрәш комитеты да үзенең өлешен кертә. Шул акчага Татарстанга 357 баш мөгезле эретрек кайтартыла. Менә шул сан агулы була, ул 357 баш. Шул сан документларда күрсәтелә. Анда инде үзебезнең республика ул чакта бик аз калган була шулар. Юк дәрәҗәсендә. Алар күтәрәмдә инде атлар бит инде ашалып беткән, анда кеше аша очракларда. Авыллар белән кырылган бит кешеләр ашлыктан. Җитми ул гына. Менә бит инде Галимҗан Ибраһимовның Әдәмнәр дигән повестен укыганыбыз бар бит. Тетрәндергеч иттереп язылган. Бик фаҗигале әлбәттә хәл. Моннан башка Татарстан Сибир якларыннан, башка төбәкләрдән хөкүмәт ярдәме белән атлар сатып алу эшен оештыра. Аларны тимер юл белән китерү өчен өстенлекле, ягъни льготалы бәяләр, тарифлар билгеләнә. Тимер юл белән китерү өчен үзәк хөкүмәт ашлыкка каршы көрәш комитеты тарафыннан бүлеп бирелгән 142 меңнән артык суммада крестьяннарга ат сатып алу өчен суды бирә. Күп булмаса да бу ярдәм кулы сузу дигән сүз инде. Менә ничек бәяләргә дөрән, әмма фактлар менә шундый. Мин ничек булган шулай дип әйтәм. Ул чагында Фәнзилә апа бер ат күпме торгансың? Аның белән кызыксынмадым, кызганычка каршы. Ат инде алыштыргысыз әйбер, крестьян хуҗалыгы өчен атсыз кеше инде ул, атсыз кешеләр дә күп булган ул якта. Менә шуларны атлы итәргә дә тырышкан әле Кашаф Мөхтаров. Аларга ат иләшүендә иш торган ул. Аннары нәүбәттән тагын шуны әйтергә инде, Татарстан хөкүмәте атларны тимер юл белән бушлай китертү хәстәрендә күргән. Бөтенләй бушлай китертү. Бер елда 23 меңнән артык авыл кешесенә, 47 меңнән артык оешмага түләүсез рәвештә ат китертергә рөхсәт итеп таныклык бирелә. Шактый гына сан шулай бит. Ягъни атлы итү крестьяннар. Ягъни барып сатып алаларда инде юл расходы, юл чыгымы бушка була. Юл чыгымы бушка була. Республикада бер елда 31 мең ат кайтартыла. Нәтиҗәдә мөгезле эретерлекләр, атлар саны сизелерлек арта. Аннары мин сәнәгать өлкәсендә әйткән идем, безнең республикада шактый гына алга киткән сәнәгать тармаклары була бит инде. Санында китердем 347. Менә шуны эшкәртеп җибәрү сәнәгатен ничек булса да алга җибәрү, үстерүне, электр станциясе төзү, анда беренче электр станция төзү бара. Татарстанның 3 еллыгы дигән электр станция хәзерге Ирек мәйданында урнашкан бу электр станциясе. Менә шуны төзүгә бүлеп бирелгән шактый суммадан акча бүлеп бирелгән, сәнәгатьне җанландыруга, эшсезлекне киметергә китә менә бу акчада, шактый гына акча керә. Аннары Кашаф Мөхтаровның ул инде сәламәтлек өлкәсендә хәбәрдар кеше, министр булган кеше, ул балалар, инвалидларны тукландыру мәсьәләләрен һәрчак күз алдында. Кашаф Мөхтаров хөкүмәте дип әйтик инде, ул үзе генә эшләми, әлбәттә аның хезмәттәшләре барсы да иштыра. Армый талмый эшлиләр инде, авыр чырып да шундый. 23 елда, тагын бер генә сан китерим, дәүләт хисабына 1400-дән артык ашхана балалар өчен, 1400-дән артык ашхана эшли, 12 меңнән артык сугыш инвалидларына пенсия түләнә, азык-төлек паеклары бирелә. Менә 23 елда шундый саннар бар, статистика мәгълүматларына караганда. 23 елда шулай ук хуҗалык төзелешендә беркадәр уңай үзгәрешләр
сизелә. Базар мөнәсәбәтләрен җайга салу буенча да шактый эш башкарыла. Бу не пешере була инде. Непшир инде булма. Матди, финанс кыенлыклары, белгенлек, җимереклек, ачлык шартларында Кашаф Мохтаров хөкүмәте 1917 елда игълан ителгән Россия халыклары хукуклары декларациясе нигезендә эш итә. Ул декларациягә таяна, ул бик кыю эш итә. Чөнки декларациядә үз билгеләнә хукуклары билгеләнгән бөтен милләтләрнең. Ул шуңа таянып эш итә. Һәм катлаулы шартларда да үзенең максатына ирешергә тырыша. Әлбәттә хезмәттәшләре белән төрле проблемаларны чишү өстендә эшли. Шул исәптән сәүдәне әйтеп үттем инде, кооперация, хуҗалык төзелешендә җирле дәүләт органнарының эшчәнлеген җанландыру кебек мәсьәләләр аның игътибарыннан читтә калмый. Чөнки республика төзелде бит инде, кантоннар барлыкка килә башлады, иязләр. Менә аларның эшен җайга салып җибәрергә кирәк. Мәгариф, мәдәният, матбугат үсеш өлкәләренә дә игътибар бирелә. Республика төзелгән елларда аның җирендә яшәп көн күргән барлык ачлык милләт балаларына үз ана телләрендә белем алу мөмкинлеге турында күрсәтмә бирелә. Теләгән кеше үз баласын рус мәктәбенә дә бирә алу искәртелә. Алар рус мәктәбенә дә бирә алалар. Шуны да искәртергә кирәк, авыл елларда да мәктәп төзелешенә бюджеттан шактый акча бүлеп бирелә. Әйтик, 1921-22 елларда шул елларга караган мәгълүматлар буенча 2235 укыту агарту оешмалары финансланып тора. Менә ничектер акча табып менә шундый эш башкарыла. Шунда искәртим тагын, укытучының абруе бик зур була. Укытучыларның квалификациясын, белемен күтәрү максатында төрле курслар оештырыла. Һөнәри техник белем бирү күз алдында тола. Һөнәри техник, профессиональ техник белем дип атала инде ул. Бигрәк тә 23-26 елларда бу профессиональ техник белем бирү. 1925 елда ул Кашаф Мохтаров киткәч була инде, әмма дә аның вакытында нигез салып калына. 1017 татар мәктәбе эшли. 1017 татар мәктәбе. Аларда 73 меңгә якын бала укый, татар баласы, 73 меңгә якын. Халык мәгариф өлкәсендә бу елларда аңа хәтле Брундуков эшли. Брундуков дип йөртәләр инде аны. Бу елларда менә 25-26 Шәһид Әхмәдиев бик зур эшчәнлек алып бара, бик зур тырышлык куеп эшли ул менә мәктәпләрен, татар мәктәпләренең эшен җайга салу буенча. Тагын шуны әйтергә, республикада югары уку йортлары, техникумнар эшләре барлыкка килә. 20-21 елларда Казанда 11 техникум эшли. Анда республика яшьләр генә түгел, Белоруссия республикасыннан, Сибир якларыннан килгән яшьләр дә белем ала. Татарстанның күп милләтле республика булуы исәпкә алынып, укыту чуваш телендә алып барылган Чуваш педагогик техникумы ачыла. Казан университет каршындагы рабфакта аны эшче факультетлар рабфак дип йөртәләр. Мордва бүлеге ачыла. Шушы елларда менә югары уку йортлары эшләре киңәя бара. Көнчыгыш педагогика институтында көнчыгыш бүлеге ачыла. Авыл җирләрендә 23 ел ахырына 118 уку йорты, аны изба читальны дип йөрткәннәр. Элек изба читальны хәтерләсәгез, ишетеп беләсез инде. Юк, сез хәтерләмисез аны. Әбиләр, бабайлар сөйләү буенча дип әйтүем. 114 китапханә, бик күп клублар эшли. Менә бу беренче культура төзелеше өлкәсендә дип әйтик инде, мәдәни төзелеш өлкәсендә беренче адымнар менә шулай ясала. Музыка сәнгате, әдәбият, матбугат үсә башлый. Татар музыкасы сәнгате беренче адымнарын ясый. Салих Сайдашев эшчәнлеге башланып китә 20 елда. Язучылар турында әйтеп торам, алар инде радио тыңлаучыларга яхшы таныш, яхшы беләләр дип уйлыйм. Тагын бер зур әйбер эшләнә Кашаф Мохтаров хөкүмәте вакытында. Ул татар телен дәүләт теле итү юнәлешендәге эшләнгән, ясалган зур адымнар. 1921 елның 25 июнендә Татарстан хөкүмәте махсус декрет кабул итә. Менә шул декретның кереш өлешендә менә шундый сүзләр китерелә. Гражданнар сугышыннан соң туган мөмкинлекне Татарстан Республикасында тыныч шартларда культура төзелешен алып бару мөмкинлеген исәпкә алып, Татарстан Үзәк башкарма комитеты һәм Татарстан Совнаркома Татарстанның барлык дәүләт совет учреждениеләрендә татар телен кертү мәҗбүри дип белдерә. Менә шундый юллар бар кереш өлешендә. Бу закон бит инде бу. Бу закон, бу декрет. Казанда, кайбер башка районнарда татар телен кертүнең кыенлыгын исәпкә алып, рус теле дә татар теле белән берләтен дәүләт теле дип игълан ителә.
Кайбер урыннарда именно. Кайбер урыннарда. Шунысы да әһәмияткә ия. Эш кәгазьләре белән эш итүдә татар телен кертү буенча моңа кадәр дә һәр төрле чаралар үткәрелгән була эш кәгазьләрендә. Бу мәсьәлә 21 елның 14 февралендә Татарстан башкарма комитеты утырышында махсус карала. Татарстан хөкүмәте Казанда, кантоннарда, волосларда татар телен өйрәнү курслары ачу турында күрсәтмә бирә. Курсы реализации татарского языка дип йөртеләләр ул чагында. Һәм анда кемнәр йөри инде? Бу курслар 22 елда ачылды. Анда хәтта 1500-дән артык финанс, салым хезмәткәре, санау, бухгалтерия хезмәткәрләре әзерләнә менә шушы курсларда. Әлбәттә, ашлык нәтиҗәләре үзенең йогынтысын ясамый калмый. Әмма Кашаф Мөхтаров излеклелек күрсәтә, бу мәсьәләне кискенрәк куюны таләп итә җитәкчеләрдән. Чыннан да татар халкы күпләп яшәгән урыннарда, кантоннарда, авылларда эш кәгазьләре нигездә татар телендә языла. Менә бит инде безнең әбиләрдән калган сандыкларда, үзебезнең гаилә архивларында ул чаклардагы документлар сакланган. Хактан да татар телендәге документлар күрсәң шаккатасың, шулай бит саргаеп беткән кәгазьләр. Татар телендәге документлар әйе. Чөнки ул чын күңелдән менә милли сәясәткә ышанган кеше Кашаф Мөхтаров. Менә шул милли мәсьәлә безнең өчен дип саный инде ул. Һәм кулыннан килгән бөтен нәрсәне эшләргә тырышалар алар. Шушы кыска гына вакыт эчендә дә. Аннары суд системасында менә татар телен кертү аеруча уңышлы бара. Суд системасында башка өлкәләргә караганда да татар теле күбрәк кертелә. Менә кантоннарда, Буа кантонында, Бөгелмә кантонында, Арча кантонында, Казанның үзендә суд эшләрен бары тик татар телендә генә алып бара торган махсус суд участоклары булдырыла. Анда бары тик татар телендә генә гаризалар да кабул ителә, эшне тыңлауда татар телендә генә алып барыла. Барлыгы 18 суд участогы була Татарстанда. Татар телендә эш йөртә торган. Менә анда бигрәк тә татар теле күп кертелә дип әйтәм. Ләкин менә кызганычка татар юристлары булган. Татар юристларны хәзерләү эше Рәүф Сабировның тырышлыгы бик зур. Татарстан үзәк башкарма комитеты рәисе бит инде ул Рәүф Сабиров. Шушы хөкүмәт каршында махсус юридик курслар оештырыла. Анда татар телендә өйрәнелә, кадрлар да хәзерләнә, татар кадрлары. Аннары соң университет каршында да оештырыла бу. Идел буе халыклар өчен махсус кадрлар әзерләнә, юристлар әзерләнә. Шундый зур эшчәнлектә алып баралар. Безнең хөкүмәттә 2 Сабиров җитәкче булган икән име барлыгы. Беренчесе шул 20нчы еллар, икенчесе инде менә без белгән 90нчы елларда безнең хөкүмәт башлыгы булып торган Мөхәммәд Сабиров. Мөхәммәд Сабиров, Рәүф Сабиров аның уң кулы Кашаф Мөхтаровның. Шулай ук бик булган, уңган җитәкче Рәүф Сабировны мин шулай дип аңлатыр идем аны. Әйтеп китим, Рәүф Сабиров Мамадыштан Айдар авылында туган. Крестьян хезмәтендә татыган кеше, аннары Түбән Новгородта, Екатеринославта, заводларда, Екатеринославта туз чыгару шахталарында эшләгән кеше. Менә шундый чыныгу алган кеше. Беренче бөтендөнья сугышында катнашкан кеше. Ул Казанга 1918 елда Бөтен Россия мөселманнары съездына делегат буларак килә. Менә ул шуннан кала, үзенең туган ягына кайта, башта укытучы булып эшли, аннары башкарма комитет рәисе була һәм 21 елда шушы югары дәрәҗәгә тәкъдим ителә. Татарстан үзәк башкарма хөкүмәте җитәкчесе рәисе итеп аның кандидатурасы кертелә. Ашлык афатын Сабиров әлбәттә барысына карый да күбрәк татый. Аның менә махсус китабы да бар әле шушы мәсьәләгә багышланган. Китап язып чыгара ул. Алар нинди юллар белән ашлыкка каршы көрәшкәннәр. Әлбәттә бик авыр хәл инде бу. Күпләп кешенең кырылганын күрү. Үзенең кулыннан килгән барлык әйберне ярдәмне күрсәтергә, ашыгычларның хәлен җиңеләйтергә омтылып, шактый эш башкара. Әле мин әйтмәдем тагын бу вакыттагы сәяси көрәш хакында. Ул турыда мин бик күп материаллар белән. Монысы бик кызыклы аңлатам. Менә уңнар-суңнар дигән көрәш. Нигездә мин аны уйлап чыгарылган әйбер дип табам үземчә. Чөнки бик күп материаллар укыганым бар. Анда менә сүз көрәштерү, бәхәсләшү, нәрсә турында сүз бара. Республиканың икътисадын үстерүгә кайсы юлны сайларга? Уңнарны милләтчелектә гаеплиләр, соңнан милләтчелектә гаепләп чыгалар. Суллар инде большевистик принципларга таянып эш итә торган кешеләр була. Менә шул сүз көрәштерү, ул партия пленумнарында, төрле җыелышларда бик күп сүз бара. Бу бөтен эштән читләштергән шикелле. Менә шунда чыннан да демагогия дип әйтергә була. Менә юк
әйберләрне күтәреп чыгып менә озак итеп шуны фикер алышу оештырыла. Мин Мәскәү документлары арасында бик күп документлар укыганым бар турында. Ахырына төшенеп тә җитә алмыйсың. Нәрсә турында сүз барасың? Бу кешеләр нәрсә әйтергә телиләр соң? Менә ул эштән читләштерә, аларның игътибарын читкә ала. Шундый авыр шартларда. Андый традиция Фәнзилә Падырышны әйткән чагында күпмедер дәрәҗәдә бүген дә саклана бит ул. Энергияне кешенең акыл көчен, физик көчен юкка барга сарыф итү. Юкка ябарга салыф ителә. Чөнки менә бу кешеләр шушы уңнар бит инде соңга таба ул ачыклана. Уңнарны милләтчелектә гаеплиләр бит. Солтан Галиевкә ияргәннәр дип, шундый нахак бәла тагылып, менә шушы Татарстанның беренче җитәкчеләре барысы да диярлек Салавкига җибәрелә. Репрессияга эләгә барсы да. Югыйсә бит инде Фәнзилә ханым уйлап карагыз әле, менә бергә күз алдына китерик әле. Булар яшьләр, булар энергияле, булар эшли торган егетләр. Илне чәчәк аттыралар бит дөресен әйткән чагында. Алар шундый кешеләр, чыннан да алар шулай икәнлекләрен исбаттай ителәр. Чөнки аларның күбесе һәммәсе зур кешеләр булар. Бурындыков турында сөйләсәң дә, Гасым Мансуров турында сөйләсәң дә, Гасым Мансуров хәтта Россия үзәк башкарма комитеты агзасы булган кеше, 8нче съездга делегат итеп сайланган кеше. Ул Урта Азиядә, Ташкентта бик җаваплы урыннарда эшләгән кеше, яхшы хәзерлекле кеше дигән сүз бит, белемле кеше. Тагын Ариф Янбаевны әйттем. Ариф Янбаев та шундый ук. Мин үткән тапшырда әйткән идем, безнең Татарстан Республикасының чикләрен билгеләдә ул ни хәтле хезмәт куйган. Көнне төнгә ялгап, менә шуларның бөтен сорауларга җавап бирү өчен, чикләрне дөрес билгеләү өчен, бер сорауны да җавапсыз калдырмас өчен көнне-төне эшләгән кеше. Ул турда әлбәттә Вәли Рамзи Кәлимович күбрәк сөйләр иде. Ул китап язган кеше, ул турда сокландыра чыннан да ул кешенең эшчәнлеге, менә аруны талуны белмичә эшләве. Бигрәк тә менә республика чикләрен билгеләгәндәге хезмәтен күрсәтеп үтәсем килә. Аннары Мидхәт Бурындыков аны менә Бакыяга әйткән иде. Салавкида бергә булдык дип. Ул бит 2 мәртәбә сөргенгә, башта 5 елга. Аннары яңадан эше яңадан каралып, яңадан сөргенгә җибәрелә. Менә шундый кешеләр дә бар алар арасында. Ләкин алар менә теш тырнаклары белән шушы елларда ничек итеп республиканы алга җибәрергә, аның үсешенә ирешергә, хуҗалыгын җайга салып, шундый уй белән янып йөргән кешеләр. Ләкин менә 24нче елда билгеле инде ул тарихчыларыбыз да яхшы белә, халкыбыз да яхшы белә, инде радиотыңлаучылар да белә. 4нче киңәшмә хакында матбугатта язу күп булды бу турыда. 4нче киңәшмә дип йөртелә инде ул. Милли мәсьәләләрне караган, Сталин инициативасы белән чакырылган киңәшмә. Анда махсус диярлек Солтан Галиев мәсьәләсе карала бит. Ул милләтчелектә гаепләнә, нәрсәдә гаепләнә? Ул үзенең концепциясын, дәүләтчелек мәсьәләсендә үзенең концепциясын алга сөрә. Большевиклар концепциясыннан үзгә булган. Шуның өчен ул буржуаз милләтче дип игълан ителә. Шул съездның материаллары турында хәбәрне алгач, Кашаф Мохтаров нәрсә эшли? Ул Солтан Галиевның бернинди гаебе дә юк дип үзәк комитетка мөрәҗәгать итә. Шул мөрәҗәгатькә 12 кеше кул куя. Күрнекле зыялыларыбыз. Аның хезмәттәшләре күрнекле зыялыларыбыз. Һәм әлбәттә менә шушы имза өчен алар киләчәктә буржуаз милләтчелектә гаепләнеп репрессияга эләгәләр. Барысы да җәза алалар. Бернинди гаепсез нисез нахакка гаепләнеп, менә шул Солтан Галиевны яклаган өчен. Һәм менә шундый бәһә белән җавап бирәләр, гомерләре белән дип әйтергә кирәк. Анда санаулы гына кеше исән, менә Гасым Мансуров исән кайта. Ул иҗат эше белән шөгыльләнгәндер Салавкида дип уйлыйм. Ул исән кайта, ләкин аңа Мәскәүгә кергә, илнең эре шәһәрләрендә яшәргә рөхсәт ителми. Муром шәһәрендә яши ул. Бик ватан сугышы вакытында ул санитария поезында эшли, фронттан яралылар ташый госпитальләргә. Аның улы үзе теләп фронтка китә. Менә ватан сугышы чорында. Шундый кешеләр менә безнең беренче дәүләт эшлеклеләр. Фәнзилә апа, аннан соң тагын бер сорау туа бит монда. Менә Кашаф Мохтаров име, аның тирәсендәге кешеләр, якты шәхесләр име. Безнең республикабыз шул исәптән татар халкы тарихында матур ис калдырган кешеләр. Аларның исемнәрен мәңгеләштерү юнәлешендә нәрсәдә булса эшләндеме ул бездә? Җитәкчеләребез бу мәсьәләләрне читтә калдырмас дип уйлыйм. Мин Мирсәет Солтан Галиев турында гына әйтергә, аның хезмәте шактый дәрәҗәдә яктыртылды әдәбиятта, аның чыгышлары,
кайбер теге съездларда, башка урыннарда ясаган чыгышлары басылып чыкты. Бу өлкәдә Дамир Рәүфи Шәрәфетдинов бик зур хезмәт куйды. Башлап йөргән кеше бу мәйданга аның исемен бирү менә. Бу эшне әлбәттә дәвам итәргә кирәк иде. Чөнки аларның барысы да шушындый игътибарга мохтаҗ һәм ихтирамга лаеклы. Солтан Галиев шикелле. Менә әйтик, Кәшәф Мөхтаровның туган авылы бүген Питрәч районына керә торган Тау иле авылы дидегез име. Тау иле авылы. Аның менә бик матур шундый якты, көләч йөзле мәктәбе бар име. Нигә шуңа менә әйтик, Кәшәф Мөхтаров исемен кушмаска иде. Шулай. Сез хаклы дип уйлыйм. Дөрес булыр иде бу бик. Чөнки кемдер әйткән иде, диссертация языла бу турыда. Бу бик яхшы гамәл дип табам. Бик яхшы булыр иде аның менә фәнни хезмәттә дә эшчәнлеге яктыртылса. Әлбәттә аны яктырту бик авыр инде. Революциядән соңгы еллар бит, НЭП еллары, яңа сәясәт алып барган еллар. Тикшеренүчегә җиңел булмас дип уйлыйм бу мәсьәләне яктырту. Ләкин менә ул темага алынуы үзе бу мактауга лаеклы булган факт. Мин нәрсәне әйтмәкче булам. Безнең халкыбыз радио тыңлаучылар менә шушы китерелгән кайбер саннарга карап, күренекле татар зыялыларының зур дәүләт эшлеклесе булып җитешкән яшь җитәкчеләренең кулларыннан килгәнчә халкыбыз өчен менә шул хәтле хезмәт куйганы, тырышып эшләгәне, армый талмый эшләгәне аларның ихтирамын уятыр дип ышанасым килә минем. Бәлки алар да кызыксынырлар, ирәнерләр һәм тиешле дәрәҗәдә искә алырлар, һәм исемнәрен мәңгеләштерерләр бәлки. Өмет тулы еллар авазы сәхифәсендә танылган галимәбез, тарих фәннәре кандидаты Фәнзилә Хәбибуллина катнашты.